Зөлейха күзләрен ача сериалы зәңгәр экраннарга чыгып, татарны икегә бүлде. Каршы килүчеләрдә тәнкыйть урынсыз дип әйтүчеләр дә байтак. Бәхәсләр кызганнан кыза. Без бүген гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич исәмсез, эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Гүзәл Яхинның Зөлейха күзләрен ача романы Россиядә күп санлы әдәби бүләкләргә лаек булды. Роман 34 телгә тәрҗемә ителде. Россия 1 каналы төшергән күп серияле фильм 13 апрель көнне киң җәмәгатьчелеккә күрсәтелә башлады. Төп рольне Шулпан Хаматова башкара. Икенче пландагы рольләрдә татар театр артистлары да җәлеп ителде. Сериалда без Казан күренешләрендә Лаеш районындагы Шулман ярында агач йортлардан махсус төзелгән авылны да күрә алдык. Безнең бүген кунаклар үзләрендә өендә утыра, без исә Татарстан Яңа гасыр телеканалы студиясендә. Хәерле кич барыгызга да. Дөрестән дә фильм безнең бик зур резонанс уятты. Һәм караулар буенча да аңлап буламыны. Беренче серияны телевидение аша 10 миллион кеше караса, интернетта инде беренче серияны 2 миллионнан артык кеше караган. Һәр кайсыгызны сәламлибез. Рәмзия апа, сездән башлыйбыз әлеге тапшыруны. Сез әлеге сериалда катнаштыгыз. Шау-шу менә шундый зур булыр дип уйлаган идегезме? Һәм сезгә ниндирәк инде сүзләр, фикерләр килеп ирешә башлады? Хәерле кич. Бу сериалның шул хәтле кеше тарафыннан шул хәтле полемика килеп чыгыр дип беркайчан да уйламаган идем. Менә мин үзем төшкәч, мин бу сериалны карыйм, әлбәттә. Төрле фикерләр бар, ләкин мин менә бу бит документаль фильм түгел. Бу бит художественный фильм. Һәм әсәр дә художественный әсәр буларак дигән әйберне кайбер кешеләр аңлап бетермиләр дип уйлыйм мин үземчә. Моңарга документаль фильмга караган сыман итеп карарга кирәкми. Әлбәттә, менә кайбер нәрсәләр безнең татар мөхитенә туры килми торган әйберләр дә бар инде. Мин аны үземдә күрәм, үземдә сизәм дигәндәй. Ләкин миңа сериал гомумән алганда ошады. Дөрестән дә шулай, Мансур әфәнде, монда әлбәттә аңлашыла. Башта роман тирәсендә күпме шау-шу һәм бәхәсләр купкан иде, романны инде күпмедер дәрәҗәдә бу еллар үткәч оныттылар. Хәзер фильм төшергәч өр-яңадан инде төрле яклап бәхәсләр туа башлады. Менә монда ничек урталыкны табырга? Китап һәм фильм төшерү арасында һәм китапта язылган барысы да фильмда һәм сериалда булырга тиеш дигән фикер белән килешәсезме сез? Siz bilesizmi, mana zor ayırma sezmedim min film hem roman arasında. Romandagi bütün fikirler, alar to'g'ridan to'g'ri filmlarga tushirilgan. Ramziya dürüst aytdi, bu dokumental film tugul. Lakin menimcha shunday aybirni anlarga kerak. Mana bu film hem roman bik keng taraldılar. Менә татарлар турында бик әз фильмлар төшерелә. Әлбәттә, авторның үз карашы бар, һәм аның хакы бар үз карашына. Ләкин мин уйлыйм, менә безнең турыда, безнең халык турыда 100 фильм төшерелсә, яме, мин килешер идем менә бу фикерләр белән. Ләкин бу бит бердән бер фильм, бердән бер киң таралган роман. Шуңа күрә бу безнең визитный карточка. Ни өчен бездә менә мәсәлән үзебезнең татар классик әдипләребезнең әсәрләре һәм башка безнең бит инде дөрестән дә чын мәгънәсендә федераль каналда күрсәтерлек әсәрләребез байтак. Һәм аларны чын мәгънәсендә чыгарырга була. Нәрсә белән бәйле бу? Ни өчен без башка әсәрләрне чыгара алмыйбыз андый дәрәҗәгә? Сез әйткәнчә менә 100 фильм булыр. Мин уйлыйм, менә бу роман артында, роман тарафыннан һәм фильм тарафында ниндидер сәяси кешеләр тора. Һәм мин аларны беләм, ләкин мин аларны әйтә алмыйм. Мин фикеремне әйтеп бетермәдем. Менә бу фильм, менә бу роман һәм фильм, бу безнең визитный карточка. Чөнки күп телләргә тәрҗемә ителде. Һәм сез күз алдына китереп карагыз, Африкада күрсәтсәләр шушы фильмны, әйме? Менә Татарстан турында, безнең халкыбыз турында бер нәрсә дә белмәгән тамашачы әйтәчәк инде. Бу нинди мәгънәсез халык бу? Бу нинди кабахәт халык, бер нинди яхшылык юк, бер нинди матурлык юк, бер нинди изгелек юк. Менә бу безнең визитный карточка булып хәзер калды инде.
Шуңа күрә минем бик тискәре фикерләр романга карата да, фильмга карата да. Әйе, монда төрле карашлар яңгырый. Эльмир, хәзер сорауны сиңа бирәм, чөнки дөрестән дә монда музыка ягыннан менә бердән-бер бу инде ләни тел теш тидерлек урын түгелдер, чөнки музыка буенча инде күп проценты дип әйтик, менә бу шул фикерләрнең дә уңай иде. Һәм музыканы бик югары бәяләделәр. Ләкин шулай да инде кайбер җирдә әлеге музыка урынсыз кулланыла ди. Менә бу фикер белән килешәсеңме син? Кайбер җирләрдә барыбер дөресрәк куймадылар дигән фикер белән. Ул инде әйтергә кирәк, ничек әйтергә, на вкус и цвет, һәр кешенең төрлечә карашы бардыр. Әйтергә кирәк, ул музыканы мин язмадым. Бу кинога мин махсус җыр язган идем, һәм ул җырны алар кулландылар. Ул җырны без Аллаһ берсә барыбызда ишетәчәкбез. Соңгы сериядә һәм гомумән әйтсәм, минемчә Мансур абый әйтеп китте, визитный карточка дип. Но бит ул кино визитный карточка кебек төшерелмәгән. Ул алар турында гомумән уйламаганнар. Алар шундый бер вакыйганы алганнар, бер заманны, бер гаиләне, менә шул кешеләрне, һәм алар ничек шул заманның авырлыкларын кичергәннәр. Һәм ничектер визитный карточка дип әйтмәс идем мин аны. Ләкин шул ук вакытта менә күпләр сөенде татар музыкасының шул дәрәҗәдә федераль каналда яңгырауына. Менә моңа синең карашың. Әлбәттә, беләсезме, менә күпме каршылык бу кино турында булса да, миңа бик күп дусларым яза, башка шәһәрләрдән, әлбәттә Мәскәүдән, күбесенчә урыслар, татар телен дә белмәгән кешеләр, татар музыкасын да белмәгән. Сорыйлар, бу нинди җыр? Айбылы булым турында инде сүз монда алып барам мин. Нәрсә турында ул? Татар музыкасы шундый матур икән, каян аны тыңлап була? Кешеләр бик кызыксыналар. Бүгенге көндә безнең татар музыкасы бит инде федераль каналларда гомумән юк дигән сүздәй. Бу шундый бик зур адым безнең милли музыка пропаганда өчен. Әлбәттә ул бер җыр гына, ләкин бу бер җыр да сеңеп калса, бөтен Россия халкының күңеленә, ул инде бик зур җиңү була дип саныйм мин. Һәм монда әле күп кенә каршылыклар дәвамында дини мәсьәләләргә дә тукталырга кирәктер, чөнки күп кенә каршылыклар уятты. Мәсәлән, шул актерлар бик күп мәгълүматтан хәбәрдар түгел иде. Безнең Татарстан мөфтие үз фикерен шулай ук белдерде. Анда кайбер күренешләргә карата Камил хәзрәт Сәмигуллинның язмасы бар иде, күргән булсагыз. Һәм ул монда инде әлбәттә мәчеттәге күренешләр сөргөнгә җибәрелгән исемлек һәм башкалар, алар инде дөрестән ахырдан монтаж белән кертелгән һәм ул алар белән килешмәү фикерен белдерде. Рәмзия ханым, сез әлеге урыннарда катнашкан кеше буларак, сез инде әйтеп киттегез күпмедер дәрәҗәдә, ләкин менә бу кадрларны караганда менә нәрсәгә игътибар иттегез һәм андый кадрлар булырга тиеш идеме әлеге фильмда? Хәбәрдар идегезме сез гомумән моннан? Менә үземнең сценаларны гына белә идем. Күп кенә сценалар анда безнең менә үземнең рольгә карата, мәсәлән, күп кенә төшерелгән кадрлар кирмичә калган. Минем роль бөтенләй ачылмады. Чөнки алар төшерелгән иде. Нишләп кирмәгәннәрдер әйтә алмыйм инде. Хронометраж буенча кирбит алмагандыр инде, күрәсең, фильмда шундый әйберләр булгалый. Бер нәрсә эшләп булмый дигәндәй. Ләкин менә кичә миңа Чикагодан шалтыраттылар. Бер көн алдан Израильдән шалтыраттылар. Алар бер дә менә татар нишләп начар, нишләп шулай дип әйтүче берсе дә булмады. Рәхәтләнеп карыйлар. Әле алар менә урыслар, Гореловлар, Игнатовлар менә нинди кабахәтләр дип сөйлиләр. Нишләп без татарны начар дип әйтәбез? Анда ул хәтле алай түгел. Ул заманасы шундый булган, нишлисең? Булган бит, шундый замана. Менә уңай якларын исәпкә алсак, монда бит әле татар актерларның шулай ук инде Россия күләм дәрәҗәсенә танылуы һәм киләчәктә менә бу сезгә ниндидер яңа ишекләр ачырмы? Сезгә аерым алганда татар актерларына ничек уйлыйсыз? Бәлки. Һәм шуңа ышанып каласы килә. Эльмир, тагын музыкага тагын бер әйләнеп кайтабыз. Менә монда инде без урынлы урынсызмы дип сөйләштек. Шулай ук, әгәр дә татар җырларының сыйфатын алсак һәм гомумән фильмны алу дип әйтик, һәм менә бу эшләү рәвеше синең өчен ниндидер яңа мөмкинлекләр ачтымы? Һәм әгәр дә инде синең эшчәнлегеңне алсак, бу сиңа шулай ук яңа мөмкинлекләр ачамы һәм яңа баскыч булып саналамы? Әлбәттә, кино төшелгән вакытта мин команда белән дә таныштым, режиссер белән дә таныштым, һәм алар бик теләп миннән җыр яздырттылар, мин ул җырны яздым, һәм кем белгән күз күрер, бәлки киләчәктә ул кешеләр белән эшләргә туры килер дип уйлыйм. Кем белгән, бәлки.
Rejissur turunda biz әле Мансур әфәнде белән рекламадан соң сөйләшербез. Рәмзия ханым, тагын инде менә бу актерлар эшчәнлегенә тукталсак, менә гомумән эшләү ничегрәк иде әлеге моментларда без беләбез инде Татарстан җирлекләрендә дә төшерделәр. Һәм менә андагы атмосфера дип әйтик, менә бу рух сизелдеме һәм чагыштырырлыкмы сезнең башка эшләрегез белән? Әлбәттә чагыштырырлык, чөнки монда команда, искиткеч команда, алар һәрберсе нәрсә эшләгәнен белеп торалар. Анда йөзләгән кеше, алар бөтенесе дә бердән булып, менә шушы фильм әйбәт булсын диеп, шул хәтле тырышалар. Шундый авыр условияларда, салкында шул хәтле тырыштылар. Менә мин искиткеч менә шаккаттым аларның тырышлыгына, шаккаттым аларның эшчәнлегенә. Туктамыйча 12-шәр, 14-шәр, 15-шәр сәгать эшләделәр. Ул чулпанны күрсәгез сез. Прямо искиткеч туктамыйча эшләде. Ул балаларга аның карашын күрсәгез иде сез. Үзенең менә сап-салкын көнне, менә без Кукмарада төшкән вакытта балаларга эләкте, менә гостиница, салкын гостиница. Ул төнгө бердә барып, шул балаларны алып кайтып, үз бүлмәсен тапшырды шул балаларга. Үзе күрше бүлмәдә раскладушкада җыклады. Менә мин аларга шаккаттым, искиткеч кешеләр. Бу чын мәгънәсендә профессионаллык хакында сөйлидер инде, аларның да әлбәттә. Кешелеклелек сыйфатлары турында. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Безнең белән әңгәмәдә булганыгыз өчен рекламадан соң әле без дәвам иттерәчәкбез. Сезгә иҗади уңышлар теләп калабыз. Һәм әлбәттә инде әлеге фильм сезгә бар тик уңай яктан гына чагылсын иде дигән теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Әлегә рекламага бүленәбез. Татарстан Яңгастыр телеканалында Тояны ноктасы тапшыруы. Без бүген федераль каналда чыккан Зөләйха күзләрен ача сериалы хакында фикер алышабыз. Рекламадан соң безгә яңа кунакларыбыз да килеп кушылды. Миләүшә ханым, монда татарлык турында күп сүз бара. Тарихи чыганакларда бер төрле, мәсәлән, анда китапта бер төрле, сериалда бөтенләй башка төрле күрсәтелде дип. Менә сезнең фикерегез гомумән әлеге китапка да, романга да һәм фильмга да. Менә татарлар турында дөньяда кем мәгълүмат туплады? Birinci мәгълүматларны әле Ибн Фадылан, Гарнатилар тупладылар татарлар турында, Булгар халкы турында. Соңнан безнең Гаясы Сыккылар, Максудилар татар турында тырыш, мәгълүматлы, билимле халык дип бөтен дөнья татарны Мәрҗани буенча, Риза Фахриддин буенча таныды. Бүген дөньяга чыгып китте, ул инде 3 ел элек чыгып китте Кыргый татар образы. Бу колониаль тема. Кыргый татар, о кеше инде монда урыс Иван булсын, бәхет шуның белән дип күрсәтә торган әсәр кирип чыкты. Ярар, без бу турында шаулаштык, шуның белән бетте. Хәзер киноны чардык. Һәм монда инде безнең әдәпкә дә юк итергә тырыштылар. Беренче сериядә әдәпкә бик зур урон китерилде. Андагы безнең дин кешеләрен күтәреп чыктылар. Бу безнең Степ. Үпкәләмәгез, нәрсә өчен үпкәлисез? Сез бит кыргый халык. Сез моны белергә тиеш түгел. Кем әле менә Россия күләмендә рөхсәт биргән безнең Мәрҗаниләргә, Тевкилевларга, Рашид Сүняевларга менә шундый кул күтәрергә 1 минутка гына күзегезгә китерегез. Атакайларның исемнәре яңгыраса менә шундый контекстта. Безнең дәүләт нәрсә эшләри? Әнә пусирайтыгына күз алдыгызга китерегез. Татар әдәп саклап тагы тыптыңна утыра. Ярар, монда җавап ятасы юк. Булган хәл килгән хәл инде. Нәрсә эшләргә тиеш татар? Без Тояны ноктасын эзлибез. Хәзер ахырдан без Тояны ноктасын эзләячәкбез. Альбертка сүз бирик әле. Альберт, килешәсең әлеге фикер белән һәм монда дөрестендә идеологик яктан гына карарга кирәк микән әлеге фильмга һәм менә монда интернетта да бит белгәнебезчә социаль челтәрләрдә күп санлы фикерләр яңгырый башлады. Кемдер бөтенләй фильмны карамыйча, китапны укымыйча да үз фикерен белдерә башлады. Менә синең моңа карата мөнәсәбәтең нинди? Миләүшә ханымның мин күп фикерләре белән биш куллап килешәм, ләкин аның белән килешмәгән урыннары да бар. Без бу мәсьәләләр буенча инде кайсы бер вакытта фикер алышкалыйбыз. Турыдан туры булмаса да, беребез бер яктан, икенчебез икенче яктан язып дигәндәй. Андый нигезле фикерләр булган вакытта әйбәт әле ул, ләкин менә социаль челтәрләрдә кызганычка каршы күпмедер дәрәҗәдә травля дип әйтергә буланы русчалатып, шундыйга да бурыла башлады. Монсы инде бөтенләй дә күңелсез һәм ямьсез күренеш миңа калса. Икенче яктан караганда, Россия 1 каналында чыккан сериал, ул сериалда тарих эзләргә, мәдәният эзләргә, яки нинди дә булса дөрестлек эзләргә кирәкми дип саныйм мин. Чөнки ул аз гына акча кертеп, чагыштырмачы аз гына акча кертеп,
күбрәк чыгым алырга өметләнеп эшләнә торган әйберләр. Беренче каналдагы сериалларның күбесен алсагыз да шул Россия каналында чыккан сериаллар, алар барысы да бер шаблон буенча бара дип әйтик инде. Алар бара тик акча эшләү инструментлары. Һәм бу очракта Миләүшә апа ул дөрес әйтә, шуннан да тренд темалар бар, һәм гаиләдәге зулым, хатын-кызның авыр язмышы һәм башкалар, алар әлбәттә кешенең күңеленә, йөрәгенә бик тиз үтеп керә торган темалар, һәм кеше аерыла алмыйча, жәлләп, кызганып, сүгенеп булса да, аны инде карап бетерәчәк, аның каралуы кирәк кешеләр өчен. Ләкин социаль шәкелләрдә ни өчен мин әлеге темага бик кискен карашта һәм ничектер теге яклау позициясеннән чыгыш ясыйм, гел чөнки бу әйбер дөрес түгел, сез сатлык җаннар дигән сүз тезмәләр минем күзгә чалына башлауга, минем инде бөтенләй дә колактан парчага башлый. Хәзерге вакытта без либераль, чагыштырмача либераль җәмгыятьтә яшибез һәм монда фикерләрнең төрлелеге дигән әйбердә булырга тиеш. Мансур әфәнде, әгәр дә без менә бу сериалны алсак, димәк монда шундыйрак фикер тумыймы? Без әгәр дә татар фильмнарында ниндидер шулай шау-шулы темаларны куптарсак, алар турында сөйләшсәк һәм бары тик каршылыклы мәсьәләләр куйсак кына, без аны ниндидер югары дәрәҗәгә күтәрә алачакбыз һәм Альберт әйткәнчә моннан табыш та алырга мөмкинлек булачакмы? Әллә сез бу фикер белән килешмисезме? Юк, килешәм, әлбәттә шулай. Каршылыклы темалар гына кызыксындыра ала. Конфликтлар, көчле конфликтлар. Ләкин менә без сценарийлар язып карадык, яме, менә министрлыкка китерәбез сценарий. Әйтәләр шулай купчыгалардан да комиссиялар бар, яме. Татарлар андый түгел, татарлар аракы эчми, татарлар хыянат итми, татарлар сугышмый, алар караклар була алмый. Менә мин гаҗәпләнәм, безнең сценарийлар узмыйлар. Менә бу сценарий ничектер узган. Шуңа күрә мин әйтәм, моның артында ниндидер сәяси көчләр бар. Ләкин мин менә тагын кабатлап әйтәм, яме, шул кадәр менә мин ямсыз күренешләр бар монда, яме. Татарның бер яхшы сыйфатын да күрсәтелмәгән монда. Монда шундый ямсыз бер милләт күрсәтелгән. Менә шул нәрсә мине бик нык борчый. Әлбәттә бу фильм профессиональ яктан бик көчле, шәп төшерелгән, режиссер эше көчле. Аннары мин горурланып утырдым үзебезнең табигать белән. Biz гаҗәеп матур илдә яшибез. Безнең шундый матур урыннар бар, табигать бар. Безнең артистлар, чын профессиональ артистлар бар безнең. Алар бер дә ким түгел Мәскәү артистларыннан. Музыка безнең нинди көчле. Шундый уңай яклар бар. Безнең халык бай. Аннары ничек инде шулай кулакларны күрсәтәләр шундый ямсыз кешеләр итеп. Мин рәнҗеп утырдым. Чөнки менә бу нәкъ безнең гаилә турында. Менә Зөләйха ул минем әбием. Нәкъ шул яшьтә. Ул да аны да раскулачивать иткәннәр. Ләкин кулаклар, алар бит иң абруйлы, иң тырыш, иң көчле кешеләр булганнар авылларда. Ничек инде шундый ямсыз кешене күрсәтәләр, шундый ямсыз гаиләне. Бу менә безнең гаилә, безнең тарих бу. Минем тарих, минем гаиләмнең тарихы. Аны шулай менә ямсызлатып, үзгәртеп бөтен дөньяга хәзер тараталар. Хәзер без тагын бер режиссер Насур Юрушбаевның да фикерен тыңлап үтик. Хәерле көн, мөхтәрәм кардәшләрем. Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен ача дигән романны мин укымадым. Ләкин режиссер буларак аның киносын карадым. Һәм бик зарыгып көтеп карадым. Беләсезме? Беренче сериясын карагач күңелем китекләнде дә куйды. Кино килеп чыкмаган. Шундый көчле актерлар уйныйлар анда, беләсезме? Маковецкий, Баширов, Шулпан Хаматова үзе көчле операторның эше күренә. Шундый матур татар җыры, айбылбылы. Ләкин киноның татар моңы юк. Мин әйтеп тә тормыйм, анда татарча бөтенләй сөйләшмиләр. Моңы юк. Киемнәре дә кайбер җирендә туры килмәй, мәсәлән, бик күп төгәлсезлекләр, урысча әйтмешли ляп, адым сайын ляп. Ничә 5 сериясын карадым инде, мин язып барам бөтенесендә. Бик күп төгәлсезлекләр. Аңламыйм, нигә алай булды икән, нигә алай эшләделәр икән. Консультантның эше бөтенләй күренмәй. Анда бит консультант булырга тиеш. Кино килеп чыкмаган, кызганычка каршы. Бу минем фикерем. Альберт, ничек уйлыйсың, менә бу очракта консультант эше кирәк булган микән? Һәм син үзең дә бит инде төрле тапшырулар әзерлисең. Һәм тарихка мөрәҗәгать итү бу очракта нинди роль уйнарга тиеш иде, әгәр дә ул тулы рәвештә сериалда кулланылмаган булса?
Тарихка мөрәҗәгать итү монда нәрсә дип әйтим инде, ул бары тик әлеге сериалның вакыйгаларын көчәйтү өчен декорация буларак кына кабул итәм мин аны. Бу сериал турында сөйләгән вакытта һәм гомумән әсәрен алган вакытта да ул шулай кебегрәк миңа. Әйе, авырчыр, ләкин анда менә туры килмәгән әйберләр серия сайын җитәрлек. Бер нинди бик теге комсыз кулак булса да, бер нинди татар мөселман кешесе дә үзенең сыерын балта белән чабып үтермәячәк, монысы көн кебек ачык. Ул аны пычак тотып шалачак, үземә булмасын, кешегә дә булмасын дигән очракта да. Бер нинди татар хатын кызы да никадәр генә куркып яшәсә дә, үзенең тормышын иреннән башка күз алдына китерә алмаса да, аның мәетен өйгә өстерәп кереп, аның белән төн чыкмаячак. Ул инде мәетне озатуның аның тәртибе бар. Аны теге кич утыралар, бер алар бит инде авылда ялгыз гына яшәми. Бу әти сүзләре мәсәлән, әти дә бик оптырашта калган шушы беренче серияларын күреп. Шуңа күрә инде аны саны китсән анда әйберләр бик күп. Шуңа күрә мин монда тарихка мөрәҗәгать дигән әйберне күрмим. Һәм бу миңа калса бары тик декорация кебек кенә. Һәм аның белән эшләп бетермәү һәм консультантның эшләмәү ул бары тик акча мәсьәләсе генә. Чынлап анда утыртып куеп барлык тарихны актарып чыга торган кешегә шулай ук яхшы ук акча түләргә кирәк. Рамил Төхвәтуллин да үз фикерен белдергән иде әлеге мәсьәләгә. Ул инде безнең белгәнебезчә шулай Гаяз Исхакыйның бу очракта Зөләйхасын экранлаштырган иде һәм анда шулай каршылыклар килеп чыга. Аның фикерен әйтеп китик. Татар хакында Зөләйха исеме милләтнең ичке кодына тегелгән. Зөләйха күзләрен ача сериалы герое, аның ичке дөньясы һәм гамәлләре бу образны җимерә, татар халкының горурлык кылларына тия дип фикер җиткерде Рамил Төхвәтуллин. Һәм Гаяз Исхакыйның Зөләйхасын бу очракта Яхинның Зөләйхасы белән чагыштырырга кирәкме икән, Миләүшә ханым? Кирәк, чөнки һәр милләтнең аның үзенең тоткалары бар, аның теориясе бар. Милләтне нәрсә милләт итә? Бердән-бер территория, андары аның күренекле шәхесләре, теле, дине, мәдәнияте, бәйрәмнәре. Менә бу Зөләйха исеме дә безнең Кыйса Юсуфтан кырганнан килгән исем, ул безнең әдәби традициягә сеңеп калган, бу инде милли эстетик идеал. Һәм булар постмодернистик алым файдаланып, бу исемне икенче мәгънәләр кертәләр. Һәм безнең әдәби традициягә менә шундый мыскыл итеп яңгырый торган контекст кертәләр. Гаяз Исхакый әсәре белән генә мин бу традицияны генә калдырмас идем. Һәм шуның өчен бу уен, бу белемсезлектән килгән әйбер дип бәяләргә, бу наданлык, бу бик уйлап эшләнгән әйбер. Татарлар моңа каршы нәрсә әйтергә тиешләр? Җылап ятасы, сыкрап ятасы юк, үпкәләп, каргап ятасы юк. Эш белән үзеңнең милләтеңне сакларга кирәк. Менә мин сезгә бер мисал гына китерәм, бер генә мисал китерәм. Әле генә без Фатих Котлы белән, Түрк халкы ярдәме белән бер журнал чыгардык. 16 мәкалә Аяз Гиләҗев турында төрек телендә чыкты. Менә бу журнал чыгып китте халыкка. Инде аны алман кешеләре дә укыячак. Аяз Гиләҗев турында китте мәгълүмат. Нақый сәнбәт турында мәгълүмат шит ил мәдәният мин журналларына җибәрә башладым. Һәр кеше рус, татар телендә, инглиз телендә, нинди телдә сөйләшә, татар турында бер битлек, ике битлек социаль челтәрләргә мәгълүмат таратырга тиеш. Үзе аудио, видео файллар ясап, дәүләттән көтмәгез, дәүләт экономика белән яши. Рух турында халык үзе кайгырырга тиеш. Без моны бер нәрсә белән дә үзгәртә алмыйбыз. Татар үзенең тырышлыгы белән, белеме белән, мәдәнияте белән моны җиңәргә тиеш. Үзебез чит илгә чыгарга безгә бер кеше бернинди авырлык юк. Мин Аяз абый белән үзем чыгардым, чит илгә чыктым, 3 тапкыр бардым, үз акчама. Миләүшә ханым, без гафу итенәбез, безнең вакыт шикләнгән һәм инде төгәлләргә кирәк тапшыруны. Мансур әфәнде, әгәр дә нокта ясап әйтсәк, Зөләйха күзләре ача сериалын тамашачыга җиткерүдә сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Сюжет кызык, көчле актерлар, темасы бик кызык. Шуңа күрә моны халык карашак. Чит илләрдә дә бу коммерция ягыннан бу бик уңышлы проект. Ләкин ул шушы сериал татарлар турында булмаса, мин аны карап тормасым, дөресен генә әйткәндә. Чөнки моннан кызыграк, моннан көчлерәк эшләнгән сериаллар да бик күп. Безнең белән әңгәмәдә булганыгыз өчен һәм фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен барыгызга да рәхмәт, сезгә иҗади уңышлар теләп калабыз. Кемдер каршы килә, кемдер яклый, сериал беркемне дә битараф калдырмады. Киләчәктә үзебезнең әсәрләр дә шундый ук югары дәрәҗәгә күтәрелсен иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.